Татарстанның әйдәп барашы театрларында ниһаят яңа сезон ачылды. Хәбәрчебез Мөршидә Җихан, Тинчурин һәм Камал театрлары ачылышын күреп кайтты. Узакка сузылган айрылуның да бер уңай ягы бар. Тамашачы белән кавышу тагында сөйнечлерәк була. Тинчурин театры быелгы сезонын Кар урман спектакле белән башлады. Кар урман фэнтези жанрында булган беренче безнең куелыштагы спектакль, шуңа күрә мин аны бик тә көтеп алдым. Һәм бүген инде бик хисләнеп, көтеп, шундый шатланып килдем инде. Тамашачы кайбер постларына интернет шелтәрләрендә, кайбер яшьләрдә дә күргән бар цитаталар Кар урманнан. Гомумән безнең авторларыбыз Луиза Янсуаризда, Гарипова бүгенге көнгә хас булган, бүгенге проблемаларны күтәргән спектакль пьесы язган. Тәнәфестән соң бу безнең өчен икеләтә шатлык. Һәм минем өчен инде иң зур шатлык бүгенге сезоныбызны Кар урман спектакле белән ачып китүебез. Бундай спектакльләр миңа бер дә ошамыйдыр. Экспериментальный, шундый тузга язмаган дип кабул итә идем мин аны актер буларак. Шәхсән үзем уйный башлагач, шушы материалга кергәч бик шикләнеп кенә башласам да, соңыннан шулкадәр гашыйк булдым. Ролемдә җитмәсә, әллә нинди кискәре роль. Гомердә дә мондай яшәкә кешенәгәнем юк. Кешеләрнең югалган бөеклеге, рухларның язмышларны хәл итүе, асылга кайту, булар барысы да язылмаган дастан аша аңлатылды.